Аларның Иске Казан җыены безнең яңа форматта уза һәм әгәр дә без башка елларны безнең профильле аланнарны аерым берничәсен генә җыйган булсак, бу елны ул 12 төрле профильле алан җыелып монда күңел ачарга һәм белем алырга килделәр. Татар телен саклап калу, гореф-гадәтләрне, традицияләрне буыннан буынга тапшыруда инде ул әлбәттә без яшьләрдән башка безнең барып чыкмаячак. Бу вазифаны бергә без булдыра алырбыз дип ышанасым килә. Бердәмлек, күркәмлек, ул ниндидер менә киләчәккә якты өметләр баглый безгә. Шушындый сәләтле балаларның булуы, ул бердәмлекне күрсәтә, татар халкы өчен бик зур әһәмияткә ия бу. Biz монда җәй көне узган аланнарның очрашулары өчен җыелабыз, шушында туган мөхит өчен җыелабыз һәм шушы мөхиттә аланнар бер-берсе белән аралашып, көч җыеп, яңа уку елын шушы энергия белән башлау өчен җыелабыз.